Мен Сафина Гүзел, 9-нчы А оқушысы. Хәзер сезгә эксперимент күрсәтермен. Алабыз бер чүкеч, камертон һәм бер стакан су. Чүкеч белән камертонга сугабыз. Һәм аны су өслегенә китерәбез. Камертон тавыш тирбәнеше чыганагы булып тора. Камертонның тирбәнеше су өслегенә йогынты ясый һәм шундый ук тирбәнеш су өслеген тирбәнеш хәрәкәтен ясый. Бүген нык кызыклы тәҗрибә булачак. Сыек төтен ясыйбыз. Безгә кирәк стакан, фольга, шырпы һәм кабызгыч. Беренчедән мин фольганы алам һәм шырпыны төрәм. Һәм стаканга куям. Кабызгыч алам һәм яндырам. Һәм түгәм. Ни өчен төтен түгелә? Без шырпыны яндырганда алар янып китәләр һәм төтен турбадан чыга. Фольга янмый, ул тик бары төтенне үткәрә. Төтен турбадан стаканның төбенә җиткәч, суына һәм сыекчык була. Исәнмесез, мин Садыкова Гульназ, 9-нчы В класстан. Сезгә тәҗрибә күрсәтәм. Сода һәм сирке вулканы. Минем тәҗрибәгә кирәк була сода, сыек сабын, уксус һәм марганцовка. Башта без сода салабыз. Монда кратер ясыйбыз. Шунда марганцовка салабыз. Һәм бер тамчы сыек сабын. Аннары уксус салабыз. Һәм без күрәбез, реакция булып чыга, углекислый газ барлыкка килә. Вулканнан лава чыга. Газ чыгып беткәч, вулкан тынычлана.